Мөхәммәд Садык Иманколый авыр тормышта үсә. Әтисе Имам Шәйх Әхмәд хәзрәт вафат булганда, аңа бары тик 8 яшь. Гаиләләре бөлгенлеккә төшә. 16 яшендә кесәсендә бер тиен булмаган килеш белем алырга дип Бохарага чыгып китә. Миңа ул дөнья тар иде, ашарга тапмаган көннәр бар иде дип яза ул бу көннәре турында. Әхвалым дигән шигырендә үзенең балачагы, яшьлеге Бохарада гыйлем алуы, устазлары турында, андагы төрле сынаулар, авыр тормыш турында аңлатып яза. Мөхәммәд Садык Иманколый 20-нче йөз башында иҗат иткән шагыйрь, газәл, касидә, мөнәҗәтләр яза. Алар сәяхәтләренә, тормышына багышланган. Иманколыйның нәсел дәвамчыларының шәхси архивында аның кулъязмалары саклана. Алар иске гарәп телендә, өйрәнәсе шактый. Тик инде хәзер үк кулъязмалар арасында берничә хикәясен тапканнар. Бу инде аның прозаик булуы турында да сөйли. Аның 20-нче гасыр шәкерте дигән бер хикәясе бар. Менә анда ул шул шәкертнең дөрес юл сайламыйча ничек абынганын кыска гына хикәядә шушы гыйбрәтле хәлне күрсәтә. Менә шундый яңалыкка тап булдык. Мөхәммәд Садык Иманколый 2 тапкыр өйләнә, 6 баласы була. Гөлширә Иманколова аның төпчек улы Хәтәмнең оныгы. Мәктәптә укыганда беренче изләнү шушыннан башланды. 10нчы сыйныфта укыганда әтием истәлекләреннән туганнарыбызга мөрәҗәгать итеп, һәм инде ул киләчәктә минем курс эшләре, диплом эшләре булып дәвам итте. Мөхәммәд Садык Иманколовның Казандагы иҗтимагый эшчәнлеге аеруча игътибарга лаек. Бухарада 8 ел укып башкалага кайта ул. Казанга кайткач Мөхәммәд Садык хәзрәт Иманколый әлеге 9нчы иске таш мәчеттә имам булып хезмәт итә башлый. Мәчет мәхәлләсендә үзенә яңа 2 катлы йорт сатып ала. Әлбәттә инде 80нче елларда әлеге агач бинаны сүтеп аталар. Шулай итеп бүген Мөхәммәд Садык хәзрәт Иманколый йортының нигезе сакланмаган. Биредә әлегә ремонт эшләре бара. Гөлширә ханым мәчеттә Иманколыйның музеен ясау хыялы белән яши. Без 2012 елда Казан шәһәре мэриясе тарафыннан үткәрелгән конкурста премия алган идек. Музейный комплекс Новотатарский Слобода дигән проект белән. Ул проект кысаларында Мөхәммәд Садык Иманколыйның кабер ташын яңа бистә зиратында булдыру дигән уебыз бар иде безнең. Бу проект әлегә тормышка ашмады. Без шуңа мөрәҗәгатебез бар иде. Диния нәзарәтенә. Мөхәммәд Садык Иманколый иң авыр чорда, ачлык заманнарында 1919дан алып 1924 елга кадәр Казан шәһәре мөхтәсибе булып тора. Шулай ук укыту эшләре белән дә шөгыльләнгән. Ул язган Коръән тәфсире әле дә кулланыла. Тәсхил баян фи тәфсир аль-Коръән дигән. Шушы тәфсир хәзерге көндә дә татарча язылган иң яхшы тәфсирләрдән санала. Бик иштәлекле Коръән аятларын төрле яклап аңлаткан, ачкан һәм җиңел телдә аңлаткан. Шуннан менә татарлар өчен тәфсир гыйлеме бик мөһим булган. Чөнки революцияга кадәр Коръәнне татар теленә тәрҗемә итмәгәннәр. Ул аның үзенең хикмәте бар, чөнки тәрҗемә итәргә дә мөмкин, әмма ләкин менә Коръәннең тәрҗемәсен тулысынча аның аңлый аламы менә гади мөселман, дини белеме белмәгән кеше. Һәм шуңа күрә татарлар күбрәк тәфсир язганнар. Әлбәттә безнең халкыбызда тәфсиргә хөрмәт бик зур булган. Тәфсирләр бик күп булды. Мәсәлән, Иманколыйдан башлап, әлбәттә Бахауддин Марҗани, Шаһабуддин Марҗанинең әтисенең тәфсире бар дип ишеттек. Ул да булса ул Пакистанда саклана, кулъязма буларак. Иншалла аны табырга кирәк әле. Аннан соң Казакъстанда Расулев Зейнулла, Мөхәммәд Мурат Рамзинең оныкларында кулъязма ята. Шуңа күрә тәфсир өстендә эшләсе бар әле. Мөхәммәд Садык Иманколыйның халыкны белемле итәсе килгән. Дәүләт тарафыннан мәдрәсәләр тыелган, мәчетләр ябылган вакытта имамнарны әзерли торган мәдрәсәнең эшчәнлеген алып бара. Шуңа да аны хөкүмәт эзәрлекли башлый һәм 1931 елда кулга ала. Ә инде 1932 елда Иманколый Пермдагы Красновишерск шәһәрендә төрмәдә вафат була. Һәр вакытта хәрәкәттә, һәр вакытта иҗатта курыкмаучы, үзенең максатына ирешүче шәхес була ул. Мөхәммәд Садык Иманколыйның 6 баласы, 6 төрле язмыш, алар бөтенесе дә укып белем алганнар. Курку белмәслеге, туры сүзлекләре бар. Ул минем әтиемдә дә чагылыш тапкан. Гаделлек яклы булу һәм үзеннекен әйтә белү, аны кешегә җиткерә белү, пропагандалау, менә ул сыйфатларын алганнар. Һәм йөз төсмере буенча да минем әтием Мөхәммәд Садык Иманколый ашаган. Мөхәммәд Садык Иманколый дини хезмәтләре, иҗтимагый эшчәнлеге һәм иҗаты белән татар халкы тарихына зур өлеш керткән шәхес. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан.